Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем дә һидаятькә, туры юлга бастырмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Бүген Шагбан аеның уналтынчы көне. Шагбан ае һиҗри айларының сигезенчесе. Ул гарәп телендә таралуны аңлата, чөнки бу айда изгелекләр тарала һәм изге эшләрнең төрләре күбәя. Нәкъ бу айда Рамазан уразасы фарыз ителгән. Шагбан ае Пәйгамбәребез алейһиссәлам өчен иң сөекле айлардан булган. Һәм ул бу айда күп ураза тоткан. Имам Әхмәдтә, Әбу Даудта риваять кылынган хәдистә Гайшә анабыз әйткән: Кана әхәббә шухури иля Расулиллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләмә ән ясумаһу Шәгъбан, thumма ясилуху би Рамадан. Расулулла саллаллаһу алейһи вә сәлләм өчен ураза тотырга иң сөекле айлардан Шәгъбан ае булды. Аннары ул уразасын Рамазан аенда дәвам итә иде. Сахих әл-Бухари һәм Сахих Муслимда риваять кылынган хәдистә янә Гайша анабыз болай дигән: Ләм якунин нәбийю саллаллаһу алейһи вә сәлләм ясуму шәһран әксәра мин шәгъбана, фәиннәһу кана ясуму шәгъбана куллаһу ва кана якулу хузу минәл амали ма тутыйкуна, фәинналлаһа ла ямәл хәтта тәмәллу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм Шәгъбан аена караганда да күбрәк ураза тотмады. Чөнки ул Шәгъбан аенда тулысынча ураза тота иде. Һәм шушы сүзләрне әйтә иде: Гамәлләрдән хәлегездән килгәнен кылыгыз. Чөнки Аллаһы Тәгалә гамәлләрегезгә савап бирүне туктатмас, хәтта үзегез күңелсезлеккә бирелеп, гамәлләрегезне туктатсагыз гына. Сахих әл-Бухари һәм Сахих Муслимда риваять кылынган икенче хәдистә Гайшә радыяллаһу анһа әйткән: Кана Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләмә ясуму хәтта нәкулу кад сама вә юфтиру хәтта нәкулу кад афтара. Вә ләм араһу саиман мин шәһрин катту әксәра мин сиямихи мин шәгъбана. Кана ясуму шәгъбана куллаһу, кана ясуму шәгъбана илля калилан. Аллаһның илчесе алейһиссәлам кайбер вакыт нәфел ураза тота башлый иде. Һәм без ул уразасын бер дә туктатмас дип уйлый идек. Ә кайбер вакытта ураза тотмый иде. Хәтта ки без ул һич тә ураза тотмас дип уйлый идек. Һәм мин аның Шәгъбан аена караганда да күбрәк ураза тотуын күрмәдем. Ул Шәгъбан аенда тулысынча яки күпчелеген ураза тота иде. Хәдисләрдән күрүебезчә, Пәйгамбәр алейһиссәлам Шәгъбан аенда күп ураза тоткан. Чөнки ул бу айның фазыйләтен, өстенлеген һәм дәрәҗәсен белгән. Имам Әхмәдтә һәм Ән-Нәсәидә шушындый хәдис риваять ителгән. Усама ибн Зәйд радыяллаһу анһу Пәйгамбәр алейһиссәламнән сораган: "Я Расулаллаһ, Ләм арака ясуму шәһран минәш-шуһури ма тасуму мин шәгъбана, калә залика шәһрун ягъфулун насу анһу бәйнә раҗаб ва рамадан ва һуа шәһрун турфау фихил әгъмалу иля раббил галәмин. Фәухиббу ән юрфаа гамәли вә әнә саимун. Эй Аллаһның илчесе! Ни өчен син башка айларда да Шәгъбан аендагы кебек ураза тотмыйсың? Ул болай дип җавап биргән, Рәҗәб һәм Рамазан уразасы Рәҗәб һәм Рамазан арасында булган айның фазыйләте хакында, өстенлеге хакында кешеләр белмиләр. Ә ул айда Галәмнәр патшасы Аллаһка гамәлләр күтәрелә. Һәм мин гамәлем күтәрелгән вакытта уразада булырга теләдем. Әлбәттә, бу нәфел уразалар исәбенә керә. Бу безгә Кыямәт көнендә бик тә кирәк булачак. Чөнки хисап көнендә фарызларыбызда кимчелек булса, җитмәгәне нәкъ шушы нәфел өстәмә гыйбадәтләрдән алыначак. Янә бу айның дәрәҗәсен күтәрә торган нәрсә, ул Аллаһы Тәгаләнең бер киче булуы. Аны Бәраат киче дип йөртәләр. Ул кичтә Раббыбыз күпчелек бәндәләренең гөнаһларын кичерә. Ибне Мәҗәдә Әбу Муса әл-Әш'ари радыяллаһу анһудан риваять кылынган хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Инналлаһа ла яттали'у фи ләйләтин нисфи мин Шәгъбана фаягъфиру ли җәми'и халкихи илля ли мушрикин әү мушахинин. Чынлыкта Аллаһы Тәгалә Шәгъбан аеның бер кичендә бәндәләренә карый һәм мөшрик, мәҗүси вә талашучыдан башка барчасын да гафу итә. Ибн Мәҗәдә Гали ибн Абу Талиб радыяллаһу анһудан шушындый риваять китерелгән. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Иза канат ләйләтун нисфи мин Шәгъбан факуму ләйләһа ва суму яумаһа фа инналлаһа янзилу фиһа лигуруби шәмси иля сәмаид дөнья фаякулу әла мин мустагфирин фаагфира ләһу Әлә мустәрзикун фаарзукуху, әлә мубтәлән фауафихи, әлә кәзә, әлә кәзә хәтта ятлугул фәҗр. Әгәр Шәгъбан аеның яртысы җитсә, көндезен ураза тотыгыз, төнен намазда торыгыз. Чөнки бу кичтә, кояш баткач, дөнья күгенә Аллаһның рәхмәте төшә. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә кояш чыкканча кадәр, Кем миннән гафу итүне сорый, аны гафу итәрмен. Кем миннән ризык сорый, аны ризыкландырырмын. Кемнең чире бар, аны сәламәтләндерермен, дигән сүзләрне әйтер. Күрүебезчә, бу фазыйләтле кич айның яртысында була. Ягъни Шәгъбанның ундүртенче, ундүртенчесе тәмамланып, унбишенчесе кергән кичтә. Бу вакыйга инде бу елны үтеп киткән. Чөнки ул унынчы май тәмамланып, унберенче май кергән кичтә булган. Галимнәр бу кичтә нәфел намазлар укып, салаватлар әйтеп, дога, зекердә булып, Коръән аятьләрен укып үткәрү мөстәхәб, хупланыла, хәерле дип әйткәннәр. Бу кичтә мосылманнар һәрбересе үзе ялгыз рәвештә Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кыла. Ләкин, җәмәгать, бер нәрсәне онытырга ярамый. Шәгъбан аендагы уразалар хәленнән килгән кешеләр өчен. Шулай килеп чыкмасын, берегез шәгъбанда ураза тотар, мәгәр көчсезләнү сәбәпле, фарыз булган Рамазан уразасын җиренә җиткереп тота алмас. Шуның өчен дә Мөхәммәд аләйһиссәлам Рамазан ае алдыннан һәм Шәгъбанның икенче яртысында ураза тотуны тыйган. Сахих әл-Бухари һәм Сахих Муслимда Әбу Һурайра радыяллаһу анһудан риваять ителгән хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Ла ятакаддаманна ахадукум Рамадана бисауми яумин әу яумайни илля ан якуна раджулун кан илля Ән якуна раҗулун кана ясуму саумаху фәл-ясум заликәл яум. Сезнең берегез Рамазаннан бер яки ике көн алда ураза тотмасын, иллә мәгәр гадәтләнгән уразасын тотса гына аны тотсын. Ягъни, Әгәр гадәте буенча бер кеше һәр атна саен дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе яки көн аша кебек уразалар тотса гына, бу ярый. Әт-Тирмизидә Әбу Һурайр радыяллаһу анһудан риваять ителгән хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Иза бакия нисфу мин Шәгъбана фәлә тасуму. Әгәр Шәгъбанның яртысы калса, ул вакытта ураза тотмагыз. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да шушы айда күбрәк изгелекләр кылырга, гөнаһларыбыздан арынырга һәм Рамазан уразасына керергә насыйп әйләсә иде. Ва акулю каули һада ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һуәл гафурур рахим әс-сәмиуд дуа.